Alma alмагачыннан ерак төшми диләр. Бу татар халык мәкален без тикшереп карабыз тәмле көрәшнең чираттагы чыгарылышында. Алмагач ролендә яраткан актерыбыз Татарстанның халык артисты Әсгать Хисмәт булса, аның көндәше музыкант, талантлы баянист Булат Хисмәт аның улы Алма ролендә булачак. Димәк, Шимбә көнне, көндезге сәгать 11-дә ТМТВ телеканалында тәмле көрәш. бик тәмле булырга тиеш. Алла бирсә. Һәрбер хуҗабикәнең үз сере, үз линиясе. Гармониядә бул. Яктылыкка омтыл, палитра белән уйна. Яңалык эзлә, үз линияңне сайла. Традицияләрне сакла. Кукмара, ышанычлы, сыйфатлы, якты, төрле төсле. Вакыт белән сыналган савыт-саба.